Ашар өчен яшәмә, яшәр өчен аша ди татар халык мәкале. Сәлам дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүген ашарга пешерүче кунакларыбыз белән таныштырырга рөхсәт итегез. Таныштыру дигәннән инде, сез бик яхшы беләсез бу җегетне минем сул ягымда. Инде 9 тапкыр Алтын Барс премиясе лауреаты, популяр җырчыбыз, эстрадабызның асыл җегетләренең берсе Илдар Әхмәтов. Һәм Илдарның көндәше бүген әле эстрадада беренче, ләкин инде ныклы адымнарын ясый башлаган э, үзебезнең монда ерак түгел, Лаеш районы Габишев бистәсе кызы дип әйтәбез. Казан кызы дисәң дә була инде. Алимә Сафина. Сәлам, Илдар. Сәлам, Булат. Сәлам. Рәхмәт чакыруың өчен килдең. Әйе, Алимә. Китәсең дә менә инде, гадәттә, теге рәхмәт дип ахырдан әйтәләр инде, рәхмәт дип торыш. Килмәс борын китергә ниятләдем инде, пешермичә китә алмыйсың. Я, Алимә, нәрсә белән килдең? Мин бүген сезгә бүләк алып килдем. Минем үземә генә түгел, дуслар, бер аңламагыз, Булат үзенә җыеп бара икән барлык бүләкләрне. Юк. Вообще бүләкләр монда, монда сыя алмаганнары музейда. Нинди бүләк икән ул? Минем дини бүләк сезгә. Монда өч дога. Аятел Керси, Фатиха догасы һәм күз тиюдән сезне һәммәбезне дә саклап тотсын бу догалык. Чын күңелдән. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйе, карап түгел, укырга да кирәк ди. Укырга да кирәк шул инде. Сау була ди. Зур рәхмәт, Алимә. Бүләгеңне алып куябыз менә монда. Безне ул бүген арттан җылытып торачак. Аркабызны, әйе. Хәзер Илдар, сиңа күчәбез. Миңа күчәбез, әйме? Мин, мин инде алай түгел. Чыгар зур бүләк. Мин алай нитеп тормадым инде, кыйбатсынып тормадым. Менә шундый. Өйдә нәрсә бар, шуны алып килдем дип. Әйе, шулай дим бит, шуңа әйтәм. Менә быел беренче тапкыр Булат үземнең бакчамнан сезгә ни алып килдем. Илдар! Үзем үзем эшләгән, үзем үстергән Карале син, үзе. Менә тозламасы да, ну крышкасы. Йо, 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 үзем эшләдем, үзем эшләдем дим. Үзең эшләдеңме? Әйе, үзем эшләдем, шуңа күрә. Хатын нәрсә карап торды? Хатын менә шулай матур итеп, нитеп, оформить биреп кенә җибәрде, менә шулай матур иттереп, бүләк булсын дип. Шуңа күрә менә бу ниләрне, шуңа күрә теге. Йо, анда салып тормыйбыз, Илдар. Рәхмәт. Кыяр помидорларны без куябыз монда. Ярар, син. Тапшырыбыз ахырында ачырбыз, проба ясарбыз, яме? Әйе, әйе, шул блюдолар белән. Монсын инде теге безнең шеф-повар. Әйе, шеф-повар безгә инде шул шеф-поварга килгәч инде, Алла бирсә, ни ачып куербыз да теге. Аңа да авыз итеп. Берәр плюс, әйе, берәр плюс. Берәр плюс истәмәс. Әйе, әйе, шулай дип тора. Я, дуслар, э, көрәшчеләребез урында, сез телекраннар алдында һәм без башлыйбыз. Янә тапшыруыбызның шартын инде сез бик яхшы беләсез. Аерым бер вакыт эчендә, билгеле бер вакыт эчендә сезгә менә бу балыктан, пикша балыгыннан, яшелчәләрдән, э, бәрәңгедә, гөмбәдә монда, борычта, кәбестәдән дә һәм хәтта бар монда алма, помидор, кишер, сырдан Бусы нәрсә нәрсәдер әзерләргә кирәк булачак. Татарча бусы ничек була? Олив төше. Зәйтүн. Зәйтүн дип аталган. Әйе, зәйтүн. Я, Алимә, синнән башлыйбызмы? Әйдәгез, миннән башлыйк. Әйдә, синнән башлыйк. Нишләтәсең балыкны? Менә балыкны гадәттә нишләтәсең син? Ничек пешерәсең? Өйдә ничек әзерлисең? Әзерләгәнең бармы гомумән? Бүген беренче тапкыр күрдем менә балыкны. А, әнинең әзерләгәнен генә күргән бар дип әйдә. Бу балыкны беренче тапкыр күрдем дә, пикша дигән балыкны беренче тапкыр ишетәм дөресен генә әйткәндә. Ләкин югалып калмаска дип уйлыйм. Юк инде, әлбәттә. Мин элек филе морского языка ясый идем шул балыктан. Хәзер ярар. Бу балыкны мин уйлыйм гөмбәләр белән, бәрәңге белән һәм өстен помидор белән каплармын дип уйлыйм. Бер э, савытка димәк. Бер савытка. Бер савытка төзәчәксең. Импровизация була хәзер. Соң аны, яисә бөтен килешкән саласың. Әйе, мин аны турыйм кисәкләп, аннары соң э, өстенә бәрәңге салам. Түгәрәкләп һәм түгәрәкләп помидор. И өстенә соус салам дигән. Һәм духовкага озатасың. Һәм духовка. Һәм берәр салат ясарсың да, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Илдар, син дә Алина кебек берничек, һич ничек эшли алмыйсың. Шулаймы? Шулай уйлаган булсаң да, менә хәзер сиңа башка рецепт кирәк булачак. Шулаймы? Балык белән. Миңа килгән саен балык була, икенче тапкыр киләм. Теге тапшыру саен балык. Менә шулай бәхетең балыктан булган. Чөнки минем үземнең тормышым да балык белән теге бик бәйләнгән. Безнең теге Ык буйларында үскәч, балык теге пешереп, теге уха ясыйдыр инде без. Уха, уха ясыйдыр. Менә шул уханы дип менә хәзер генә башыма килде әле. Әллә уха пешереп микән? Вакыт калса, әгәр вакыт калмаса инде бер нәрсә дә эшләп булмый. Но э, иң беренчедән әйтеп узасым килә, теге фольга җәеп инде, теге юлда шулайрак эшләгәнем бар инде, фольга җәеп, шуның эченә ингредиентлар тыгып, менә шушы әзрәк ниләрне инде. Суган кишер. Ә инде шуларны тыгып, нитеп шунда балыкны да шунда урнаштырып, кисеп инде балыкны, фольга өстенә урнаштырып, шулай эшләргә иде инде. Мичтә пешерәбез. Мичтә пешерәбез инде. Духовкада. Духовкада була. Һәм берәр салат әзерләп бирерсең. Ярар. Шулай бит. Я сөйләштек, инде мин сезгә уңышлар теләп калам. Әйдәгез. 3, 2, 1. Старт. Киттек. Сүз башласагыз да була. Сезгә әле бүген беләсезме, әгәр дә кирәк булса, менә Таба кирәк миңа, я. Ярдәмгә киләчәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табалар. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Ә инде табаның сыйфатлымы һәм дөрес ялган таба түгелме икәнен каян белергә? Һәрбер таба һәм дә кәчтүр астында Кукмараның фирменный Кукмар дигән логотибы бар. Яхшы спонсорыбызга зур рәхмәт әйтеп, Әйе, рәхмәт. мин Без инде күреп торам. үзебезнең эшләрне башлыйбыз. Сез башладыгыз эшләрегезне. Я, нинди яңалыклар белән килдегез миңа? Инде сөйләп уза аласыз. Ниләр көзнең менә бу беренче, икенче айларында ниләр майтарып өлгердегез? Кайларда бардыгыз, ниләр күрдегез? Нинди җырлар яздырдыгыз? Әйе. Кемнән башлыйбыз соң? Әйдә, Миннән- синнән башлыйбыз. Миннән башлыйбыз мени? Алина әлегә бик тырыша бал. Без инде бу аңлаганча бергә йөреп кайттык теге гастрольләрдә бер өч көн әйләнеп кайттык Әйе. шунда инде Баулы, Туймазы якларында бик әйбәт бер кино да төшергәнсең икән әле. Карап утырдым бер көнне. Күрдеңме соң үзең? Күрдем, күрдем. Ярар. Йырлаганнарны, ниткәннәрне шунда нормально. Әйбәт. Ну, нәрсә дип әйтим, көз көне әллә нәрсә. Бакчада эш беттеме иң мөһиме? Менә бакча дидең син, әйме? Әйе, әйе. Елны күреп торам, син бакча. Син үзеңнең Бакча. бакчаң бар. Әйе. Үз йортың белән яшисең. Бакча җимеше түгел, акча, акча җимеше түгел, бакча җимеше булды быел. Булды быел, менә. Әйе, әйе. Я нәрсәләр үстердең алайса, сөйлә үзеңне. Әллә нәрсә үстереп тормадым инде, шул мин яраткан кыяр яратам мин бик каты. Кыярны бер ничә төп булды микән? Бер 50 төп, наверное, булгандыр. 50 төп кыяр. И бер 50 төп помидор. Менә Шушы шушы хәтле кыярны. нинди сортлары менә бу вак ни? Черри, черри, әйе. Черри сортын утырттык. Ага. Шул. Я кызыкмысың үз бакчаң белән яшәү? Кызык. Барыбер дә кызыклы, үзең үстергән әйбер тәмлерәк тә икән ул ничектер. Ә? Икенче төрле Күңел икән. җылысын салып пешерсәң бигрәк тә. Әйе. Үзең сулар сипсәң. Үзең сулар, әйе, үзең сулар сибеп, әйбәтләп үстерсәң бик тәмле була икән. Менә шул. Я, Алимә, синең эшләр ничек монда күрәм балыгыңны турагансың? Әйе, менә хәзер Табаны кыздырабыз менә. Табаны Табада кыздырабыз. нәрсә кыздырабыз без сезгә? Табаны кыздырып булмасын да аның үзе. Табада Ләкин без табада нәрсәдер кыздырып булачак. Табада без суган белән гөмбә кыздырабыз хәзер. Ул ни өчен? Ул Ул беренче Әлеге- беренче слой була. А, гөмбә суганны беренче Әйе. катып куясың да, өстенә балык җыясың. Өстенә балык җәймәйм. Ярар. Я син инде яңалыклар, син көз айларында ниләр эшләп өлгердең? Ниләр эшлисең? Син эшли-эшли сөйлә, яме? Бераз бакчада да маташтык инде, безнең тоже бакча бар. Менә хәзер яңа мунча төзибез. Икенче бакча алдык, яңа мунча төзибез. Мунчаны мин төземим инде, әткәем төзи. Дөресен генә әйткәндә. Син булышасыңмы соң? Цемент, раствор, Мин морально булышам. кирпич тартып торганда, а? Юк, күбрәк морально булышам. Син янда җырлап кына торасың. Әйе. Нинди эштә эшлисең? Мин бухгалтер булып эшлим. Менә дуслар, чын профессионал бухгалтер. Әйбәт. Экономист, бухгалтер, просто бухгалтер. Бухгалтер, экономист. Күргә фирмадамы, үзегезнең фирмадамы? И ул Пятерочка кибетендә. Ага. Бөтен сеть Пятерочка. Әйбәт, әйбәт. Сиңа да уңышлар теләп калыйк алайса менә. Рәхмәт яусын. Менә концерт сезоны Стартап бухгалтерияләр сәхнәгә. Әйе, әйе, концертлар сезоны син башланды. Менә әле Татарча солянкада әлегә татарча солянкада җырладым. Әйе. Әтиәләрең йөриме концертларга әле? Әйе. Ничек шул? Әткәем бик йөрми. Әнкәй белән Әйе. сеңлем килә в основном, әйе. Аларга бик ошый. Ник җан атып тора. Җан атарлар минем. Ярар, син инде алайса, без бит әле синең турында мәгълүматны бик күп белмибез. Син менә әйтем Лаеш районы Гавишево поселогыннан дип. Мин беләм, син инде гомумән үзеңне хәтерләгәннән бирле җырлыйсың дип кайдыр анда язган идең. Әйе, әнкәем дә әйт, ну, сөйләде. Бу бала беренчедән җырлый башлады, аннарысын сөйләшә генә башлады Ә, иң дигәндә. беренче җырлый башлап. Әйе. Әткәем, әнкәем гади гаиләдән мин. Рабочий класс инде. Сеңлем бар, 21 яшь. Укый да, эшли дә. Ул да бухгалтермы? Ул Экономический факультетта укый, әйе. Культура институтында. Дөрес белем биргәннәр, әйме, әти-әниләре. Дөрес, әйе, уйлаганнар, әйе, шунда. Кирәкле белем биргәннәр. Тормышка хәзер Әйе. яраклаша торган, әйбәт. Югалып калмый торган беркадәр. Бөтен җирдә кирәкле. Әйе. Яңа җырлар өстендә эшлибез. Яңа җырлар әкрен генә чыга, Аллага шөкер. Бер теге киңәш кенә бирәсе килә. Киңәш түгел, яңа гына яңа гына башыма килде әле. Теге менә Алимә, син инде теге төп кәсебең теге бухгалтер эше булгач, теге бар бит урысларда бухгалтер. Ник менә шундый бер җыр? Бухгалтер. Әйе, татарча ремикс ясарга дип уйлыйсыңмы? Ремикс татарча варианты варианты ясасаң була, әйе. Үзең әзерләп Бу бик шәп идея, продюсерлар белән аның турында сөйләшсәң була дип уйлыйм, әйе. Минем белән генә продюсерлар кирәк, минем белән генә сөйләшергә. Сиңа продюсер. О, киңәшчең дә табылды, рәхмәт яусын, Илдар. Киңәшчелек өчен күп алмый ул Илдар. Я. Тагын тагын яңалыклар, ниндирәк яңа җырлар ишетәбез без сездән, Илдар, синнән бәлкем. Җырлар инде соңгы арада менә Айдар Тимербаев белән эшләп киләбез инде, бик теге танылган композитор, бик тыгыз дисәм дә була. Соңгы бер ике, ике ел, ике ел рәттән инде менә аның җырлары бик әйбәт кенә теге уңышлы бара. Шуңа күрә соңгы җыр менә әйтелмә әнә сөюләрем дигән. Шуны, шуны җырлап йөрибез әле хәзергә. Чыкты бит инде ул җыр. Чыкты, шуңа әйтәм, шуны җырлап йөрибез хәзер. Хәзер ул хит булачак. Юк инде менә үземә ошаган инде ул, яздырганда. Шуңа әйтәм. Ярар. Я, синең монда Алимә. Җыр турында әйтим. Җыр турында әйтеп китсен, мин әле күреп торам. Син чисто ап-ак майда, ак майда суган кыздырасың шулай. Әйе, минем ике җырым. Әйе, ике җырым. Дәртлерәк ритмда булса, мәхәббәт турында инде әлбәттә икесе дә. Өченче җырым моңсурак. Лирика булачак. Лирика. Нәрсә турында ул лирика? Кабаттан мәхәббәт, чын сөю турында. Миңа күңелемә хуш килде бу җыр. Бәхетле мәхәббәт булачак инде. Бәхетле мәхәббәт. Әле синең күңелеңне яулаган, менә син сине кадерләп торган, сиңа WhatsApp-тан хәбәрләр, фотографияләр җибәрүче, сиңа чәчәкләр бүләк итүче бармы әле ул кеше дип әйтик? Синең саклап торучы, яклап торучы. Сер булып калсын. Сер булып калсын. Бу иң популяр җавапларның берсе. Кызлардан сер икән. Кияүгә чыкмаган кызлардан да шулай. Әйе, менә тапшыруыбызда инде тапшырсам да сер булып калсын. Шәхси тормышны Әйе, шәхси сөйләргә яратмыйм. Сөйләргә Сөйләмибез. Кагылмагыз минем шәхси Күз тормышыма. тиюдән куркабыз. Күз тиюдән куркабыз, әйе. Миңа фольга кирәк. Фольга кирәк. Бетте, синең эшең бетәме әллә инде? Бетте әле. Әнә фольга Илдар анда. Син Мин Алимәнең эме кара. Кара, кара. Нәрсә эшләдең соң инде? А, бәрәңге турагансың бераз. Әйе, бераз бәрәңге, суган, ни? Кишер. И, миңа хәзер су. Алимәнең суганы кызып чыга инде. Син әйдә, Илдар. Моны- Ә мин уйлаган идем, син аерым һәрберсен керәсең бергәме? Йо, йо, бергә шунда син. Ты что? Әйе, нәрсә, курыкма. Син миңа булыш булат. Нәрсә? Курыкуын курыкмыйм мин. Яна, әйдәгез без э, көрәшебезне дәвам итик. Көрәшик, син монда нәрсә эшлисең калды суганга? Хәзер Гөмбә. мин гөмбә салам. Салып кыздырасың. Илдар! Эй, Торып та бөтен балыкны да турарга була, шулай бит? Бөтен балыкларны турап куябыз. Әйе, булгач булсын, җитсен дип инде шул. Күбрәк булсын. Күбрәк булсын дип. Менә бу әйберләрне кисеп атасы бар икән. Карале, үз э, йортың белән торгач инде син анда мөгаен Казан да асасыңдыр инде хәзер ничектер шашлыклар үзеңчә астында пешерәсеңме? Шашлык пешергәләйбез инде, казаннар ашкан, аскан, ашып пешергән юк әле пока. Кызык икән. Алай икән. Ягъни, Алимә, әйдә син безгә сөйлә әле, син нинди хуҗабикә менә, нинди нинди пешекче син гомумән? Нәрсә пешерергә яратасың? Үзем үземне мактап ятмыйм Юк, инде. әйдә, мактамасаң ул шулай да. Минем иң яраткан Токмач баса беләсеңме менә? Токмач Чын үзебезчә баса җәя татарча. беләм, әйе. Инде бер 13 яшьтән бирле гаиләбезне ашатам токмач белән. А, Әйе. Димәк, сез каядыр ана кибеттән кереп алмыйсыз. Юк, без Үзең үзебез эшлибез, баскан, әйе. җәйгән, э, кискән токмач. Әйе. Аш ашыйсыз. Әйе. Так, яхшы монысы. Бик манты ясарга һәм ашарга яратам. Ярар, аны ясау белән түгел, ашарга да яраткач тагы да әйбәтрәк әле. Әйе. Пешергәнегезне үзең ашасаң. Балык, менә әйт- әйтеп үттем. Төрле Ә. филе, Филелар ярар. әйе. Бәлешләр. Бәлешләр әлбәттә ясарга. Пироглар. Әйе, бик эшләргә яратам бәре, бәлеш. Һәм бик мактап ашыйлар аны. Чыннан. Шунысын әйтеп уза алам, әйе. Боларны сиңа кем әниең өйрәттеме? Әнкәем өйрәтте, әйе. Барысы да кызым, кирәге чыгар. Эшләгәнең минем өчен булса, Әйе, өйрәнгәнең әнкәем үзең өчен дип. бик уңган хатын һәм безне сеңлебез белән өйрәтә. Тормышка әзер инде сез димәк. Әйе, тормышка. Олы без тормышка, әзер. әгәр дә андый мондый горизонтта кияү балакай күренсә, Әйе. Все нормально. әйе, тәртип бар. Тәртип. Төрле кабартмалар ясыйм. Синабон булочкалар ясыйм. Синабон дигән не, кайдыр күргәнем мин, синабон ясыйм. Нәрсә соң ул? Французский бугай инде ул. Французский кабартма булочка эчендә корица белән сахар. Әйе, шикәр. Шикәр. Ник бездә дә ясыйлар эченә булочка шундый. Өстендә тәмле сотный. Мәк, мәкле булочка с маком ди. Соң син аны Ну, ул синабон бүтәнрәк. икәнен белмичә ашадыңмы? С маком ул с маком, а синабон. Кечкенә чактан ук шәһәрдә шуны көтеп торадыр идең дә, ул да яши. Мин аны ясасам бик күп итеп ясыйм. Булочка с маком. Күршеләргә, Күршеләргә. туган тумачаларга да Бөтен өләшеп. таратасың. Әйе, бөтенесе мактап ашыйлар шуны. Бер ун таба ясый, дип үзләрен ашып бетерә. Бер 100 штук. Әйе, 100 данә. Дөресен генә әйткәндә, әйе. Аңа күпме вакыт китә соң аны ясар өчен? Бер 3 сәгать китәдер. Юк, ул синабонны каядыр табада кыздыралар моны, духовкадамы? Духовка тыгып кыздыралар, ясыйлар, пешерәләр. Менә сиңа вәт, менә сиңа вәт. Ни өчен нәкъ менә синабон дип сорыйсы килә, әлбәттә, әйме? Ләкин инде безнең вакытыбыз җитте спонсорларыбыз турында да сөйләргә. Әлеге матур аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан. Центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Шулай ук күреп торасыз, менә мондый матур эшләнмәләр бар. Күрәсеңме, Илдар? Бит әле боларны бездә беренче тапкыр күрәсең. Нинди матур менә мондый әйберләр, ә? Бизәкләр. Матур рәсемнәр. Менә һәрвакыт аш бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар. Индиго компаниясенә шулай ук без рәхмәтләребезне белгертәбез. Я, сезнең нәрсә ясыйсыгыз калды, нәрсәдә хәзер тукталып калды эш? Ниндирәк стадиядә? Минем теге Илдар? нәрсәле ул теге Син монда балың бит инде, бал- соус кирәги монда була. Соус нинди? Соя? Юк, менә менә моның белән. Үзең соус ясыйсың. Менә менә бу икесен кушам да инде монда. Сөт өсте һәм сметана. Әчмәтәнне. Каймак кушып. Каймак булса, бусы сөт була инде моның. Ә сөт ни бу? Сөт, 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 сөт. Сөт. Ага, икесен бергә кушып, син соус ясап, монда саласың. Өстенә и салам да, и ани менә моны әзрәк байттырып куям. Кара, Алимә, синеке дә шундый була түгелме соң? Ә, юк, синеке Минеке катлам-катлам. Әйе, ну соңыннан соусы тоже була. Шундый ук соус була. Әйе. Бәт. Кабатланам. Кабатланам. Әйе, бары бер-берегезгә генә ошамаган булачак. Шулаймы? Охшаш булмый, борчылмагыз. Рецептлары охшаш булырмы, юкмы, нинди аермалыклар барысын да алдагы минутларда күрербез. Ә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама! Дуслар, TMTV каналында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген җырчылар Илдар Әхмәтов һәм Алимә Сафина. Я, көрәшебез кызганнан кыза, балыкларны инде мичкә озатыр вакыт җитте, чөнки пичне инде без духовканы кабызып куйдык, җылыттык. Монда инде соңгы адымнар калды. Нәрсә ул? Ә нигә болай гына салмыйсың син? Ничек иттереп? Менә болай гына нигә? Алай иттереп тә салсаң була инде. Һәрберсенә кирәкме? Әйе, әйе, һәр балыкка сеңсен. Һәр балыкка сеңсен. Әйе, әйе, балыкка сеңсен. Сеңә ул, әйбәт була. Булды. Бәлкем бу күбрәк кирәк булгандыр инде, мин аны әйтә алмыйм. Ярар, күпме бар, шуның хәтле бар. Әйе, әйе. Син хәзер сез өстенә сыр салып чык. Алимә, синең, синең балыгың ни дәрәҗәдә? Һаман туралган килеш тора. Минем Ләкин- хәзер, әйе, мин ләкин минем гөмбәм әзер, суган белән. Суган әзер. Хәзер мин Әйдә. беренче кат салам бу гөмбәне. Так, менә шул юк кашык белән. Кулдан рәхәтләнеп, так. Илдар әйтерсең аңа син, яме? Әйдәгез без сезнең белән сөйләшик, сез эшләгән вакытта сез Әйдә. Менә сөйли алмыйсыз, я сөйләсәгез. Минем булды, эшләмисез. әйдә, минем минем белән әйдә, минем. Беттеме? Минем бетте шым, әйдә. Елның төп вакыйгасы, иң төп концерты Татар җыры якынлаша, Илдар. Әйе шул. Быелны инде ул 17 тапкыр үтә, 17 декабрь көнне 17 сәгать 00 минутта һәр вакыттагыча традицион урында инде ул Пирамида концертлар залында. Ого. Я. Илдар, син инде татар җырында шактый тәҗрибә туплаган кеше. 17 елның 9 елында син алтын барслы булдың. Әйе. 9 тапкыр Аллага алтын барс. шөкер. Исәнме алар? Сатмадыңмы? Исән. Э, бүләк итмәдеңме? Бүләк тә итмәдем, сатмадым да. Берсен малай, э, олы, олы малай инде. Әзрәк тараткан иде, җыйгалап куйдым инде мин аны. Шунысын әйтеп узам, әйе. Чынлап та. Берсен язмыш Өчесе авылда, әти-әни янында теге нидә тора инде, стенка дигән әйбер бар бит. Сервант. Сервант, стенка дигән бик зур теге шкафлар, әй, сервантлар чыкты. Стенка дип атала инде. Әйе. Шунда тора безнең өчесе. Калганнар өйдә. Калганнар өйдә инде. Өйдә. Яхшы, быелны син номинантлар арасында бар. Әйе, минем былтыр теге елны инде, былтыр дип әйтмичә, теге елны әйтеп узганым мин, теге интервьюларда да әйткән идем. Менә унынчысын алсам, менә туктар идем инде дип. Юк, аның һәрбер әйбернең теге азагы булырга тиеш, матур иттереп кенә. Шуңа күрә төгәл санын тутырып, ни Ну, ун булсын инде. Әйе, шуны ишетеп, жюри әгъзалары быел да миңа бирсәләр, мин бик шат булыр идем, Булат. Жюри әгъзалары һәм халык сайласа. Әйе, халык сайласа. Көтәргә бик озак вакыт калмады. Шулаймы? Тиздән белербез инде без аны. Алла бирсә. Унынчы алтын барсы булырмы, Илдар юкмы? Бик борчылып торам инде мин. Каплабрак куябыз, шулаймы? Шулай бара тиештер бит, мин аны белмим, Илдар, мин. Шулай итәбез инде, хәер, бер бер кат кына ясап шулай итәбез инде моны болар. Мин аны теге матур иттереп, болай иттереп эле болай өеп куермын микән дигән идем. Ярар, анда балыгы күбрәк лучше. Моны озатсак буламы инде хәзер? Хәзер озатсак була. Бу әзер. Тозлар салынды. Аны шулай да әйдә, беренче алтын барсын алганны хәтерлисеңме әле? Беренче. Бу вакытта 2006 ел. 2006 ел әйе. 2006. 10 ел узган. Хисләр, әй, быел әй, 10 ел була. Син ул вакытта ел ачышы номинациясендә идең? Ел ачышымы или э, Ел ачышы. Беренче юк. Ел ачышы миңа калса. Теге матур җыр нинди була әле хит? Йо, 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 ел ачышы башта. Шулай, шулай булып. Ачыш булып килеп керде. А, хисләргә бирелә идем. Әйе, хисләргә бирелә, бирелә. Бу җыр әле репертуарында бармы син җырлыйсың? Бар, җырлыйбыз. Исә төшеп калдырдыңмы? Юк, ничек төшереп калдырасың? Еллар узган саен Аны бит теге синең исемеңне әйтә алмыйлар, ә сразу җырлап киләләр кайбер э, ниләр, тамашачылар димәсәң. Исемнәрен генә, синең исемеңне белмиләр, ә хисләргә генә беләләр. Исем фамилия генә белмиләр. Димәк, синнән бу җырны әле хәзер дә сорасалар, шатнатып, шатырдатып җырлап бирәләр. Җырлап бирәм, нишләп белмәсен. Әйдә җырлап бир. Хисләргә бирелә Идем мин, хыялга күмелә идем мин. Үрелеп буйларым җитмәслек, гөлләргә Үрелә идем мин. Үрелеп буйларым җитмәслек гөлләргә үрелә идем мин. 2006 ел. Илдар Әхмәтовның беренче алтын барсы. Әйе. Котлыйбыз! Котлыйбыз. Миңа бирәсеңме әллә аны? Бик зур рәхмәт. Илдар, син тагын берәр нәрсәгә кереш, яме, рәхмәт. Ә, ярар. Без озатабыз э, Илдарның балыгын. Алимә, синдә ни хәл? Булат, рәхмәт. Мин дә әйбәт, Аллага шөкер, менә хәзер минем тәмнүшкамны да озатырбыз. Күп вакыт калмады. Тәмнүшкә, тәмнүшкә. Әйдә, әйдә, әйдә. Әзерме? Я, Алимә, син быелны татар җыры турында инде сүз кереп киткән икән. Син быелны татар җыры фестивалендә номинантлар арасында ялгышмаса. Әйе. Әле менә син сәхнәгә чыкканыңа күпме әле? Бер ел бармы? Э, бер ел, бер елга якын. Бер ел чамасы. Әйе. Һәм инде номинантлар арасында. Әйе, Нинди җыр белән? Э, Сөйлә сереңне җырым белән. Иң беренче җырым. Ага, үзеңнең шансларың ничек бәялисең менә? Син үзеңнең конкурентларыңны беләсеңме әле кемнәрне Юк. конкурент дип әйтик, ә? Чыннан гына белмим. Ул Ләйсән Мухиева, Регина Тимербулатова, Лилия Хаснулова һәм син, Алимә Сафина. Менә сез дүртегез дә бер вакытта иҗат ябышадыгыз түгелме? Әйе. Шул бер Кемнеңдер бәлкем инде кастингтан килгәнбез. Кастингта барыбыз да. бергә килдегез бит инде. Әйе. Һәм инде сез ел ачышы номинациясенә дәва белдерә аласыз, алтын барс алырга. Я, шансларын ничек бәялисең? Шанслар. Мин әйткән кызлар белән сез син аралашасыңмы? Без алар белән әйе аралашабыз. Вакыт-вакыт сөйләшәбез, телефоннан да язышабыз. Елмаеп карыйсыз бер-берегезгә, күрешкәч, киткәч. Ой, привет. Сәлам, сәлам. Алай түгелме? Юк. Әйе, әйт инде. Мин үземнең шансларымны, менә һәрбер кешедә, һәрбер артистның шансы бар дип уйлыйм мин. Өмет яши деген син. Өмет яши. Мин бик Рәхмәтлемен, чиксез бәхетлемен, минем иҗатымны, минем тырышканнарымны шулай бәяләгәннәр өчен, әйе, номинация куйганнар өчен мин бик бәхетле. Инде ансы да зур бәхет бит, номинация. Әйе. Әле ярар, алтын барс. Димәк, мин Әле бит минем тырышканнарымны күрәләр, Аллага шөкер, әйе. Бу алтын барсны мин алсам, бик чиксез бәхетле булыр идем. Бу минем хыялым, әйе, хыял. Әлбәттә инде. Хыяллар тормышка аша диләр. Мин әле хыялла, мин әле хыялланмыйча да алтын барс алган идем заманында. Хыял. Әй, бәхет, беләсеңме? Әйе шул. Ярты барсым бар, үземнең законный. Инде сиңа да теләп калам уңышлар, уңышлар бар, уңышлар. Бирсен Ходай. Ну, конкуренция көчле дигәндә. Конкуренция бик көчле. Әйе. Кайсыгыз алса да инде бер-берегез өчен сөенә белегез. Әйе, сөенә белергә кирәк. Яме, килер уңыш, әгәр дә эшләсәң, Алла бирсен. Тырышсаң, җырласаң, клиплар төшерсәң, биюләр өйрәнсәң. Әйе. Шулай бит. Өметләнеп калам. Барса, Яшьлегеңдә күп җырласаң, эшкә бирсәң, Ә гомумән үзең татар җыры фестивален кайчан беренче тапкыр ишеттең, күргән, күрдеңме? Бер тапкыр караганың бармы? Ни буларак, тамашачы буларак татар җырын? Залда утырып юк, ләкин өйдә телевизордан карап утырганым бар. Мин аны Тын ТВ каналыннан карадым, әлбәттә. Ага. Онлайн трансляцияләр. Әйе. Я, һәм инде шунда уйлап куйган идем. Ах, Менә миңа да аласы иде бу алтын барсны дип уйлап куйдым. Әйе. Аллаһ Тәгаләнең амин дигән җиренә туры килсә иде дип уйлап куйдым. Карап карарбыз. Озак көтеп калмады, әйтәм. Әйе. Әйдәгез, хәзер табышмакларга күчик. Э, табышмакларда сез икегез дә катнашасыз. Кайсыгыз тизрәк җавап бирә инде? Ага. Мәсәлән, э, үскәндә яфрагын ашыйлар, үсеп җиткәч тамырын ашыйлар. Ул нәрсә? Ул була шалкан. Әй. Шалканның яфрагын ашамыйлар инде. Киш, әй. Суган, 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 суган. Молодец, суган, суган. Дөрес утырт безне туган. Э, суган. Юк, мин теге мультикта бар бит әле, э, нидер не мультфильмда бар теге. Аю, аю, а вот корешки тебе, а верхушки. Шуны искә төшерде, шалкан сразу нигә. Китек. Бер кисмәктә мең егет, бер кисмәктә мең егет, кисмәк. Кисмәк нәрсә икән беләсеңме? Бер савыт. Бер савытта. Бер савытта мең егет. Бу бөтен сәтә, бөтен табышмаклар яшелчәләр турында. Кыяр. Э, мин кул күтәргән. Ярар инде, Алимә дә Бергә бер. Киттек алдагысы. Чәчәге агачында, алмасы тамырында. Ха? Нәрсә ул? Бу тамыр азык ни инде бу? Нәрсә бу? Ну, ну. Чәчәге агачында, алмасы тамырында. Бәрәңге. Илдар әзерләнгән. Менә ул авыл җегете. Син дә авылда үскән түгелме соң? Без бит Ә? Әйе. Тагын берне бирәме, тагын бер әйдәгез. Әйдәгез. Авыл егетләре. Бик җиңел монысы инде Алимә өчен диелгән. Ага. Алимә өчен табышмаклар дигән категориядә. Гәүдәсе бар, җаны юк. Үзе эшләпә кигән, башы юк. Гөмбә? Афәрин. Булды. Гөмбә, әлбәттә, әлбәттә. Син бик куркып кына җавап бирдең. Илдар, белерсең микән, юк икән, әйдә, менә күз алдына китер. Моны күз алдына китерә кирәк, бу табышмакны. Таяк. Таяк өстендә маяк. Маяк өстендә кибет. Кибет эчендә 4000 егет. Бу яшелчә түгел. Көнбагыш. Юк. Бакчада үсә инде ул. Ул көнбагыш хәтле үк озын булып үсми. Таяк, таяк, менә шундый нечкә генә таяк, таяк өстендә маяк. Әнис. Таяк өстендә кибет, кибет эчендә дүрт Әнис, егет. укроп. Э, юк. Укроп та шулай. Кибет, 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 савыт, кибет. Мәк. Я, Илдар, әйдә. Мин хәзер э, табаны Кукмара табасында берәр нәрсә. Кукмар. Кабызабыз моны. Кабызабыз инде аны, кабызырга кирәк бит, син беләсең икән. Туктале син. Монда майны сразу, әйдә, сразу сал. А. Шәп иттереп сал. Булдымы? Булды, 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 җитә, җитә, Илдар, син нәрсә? Шәп итеп сал дигәч, мин Идә. Бәрәңге булса да кыздырасыңмы соң? Жалко түгел. Мин шулай итеп кыздырам бәрәңгене, белмим. Так, моны сразу тозласак була. Ярар, Юк, әле башта Сал, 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 суган. Суган белән гөмбәне кыздырасың өчен син беренче. Бергә, е, е, е. Әйдә, әйдә, бар, шунда сал. Конечно. Бу безнең гарнир. Күп планга кермәгән, ягъни Илдар моны сходу гына. Әйе, әйберләр кала менә. Бәрәңге карала башлый ул, әйе. Гөмбә бозыла. Шуңа. Я, Алимә, синең монда салаттан сүзең калды. Мин әйе салат ясыйм. Салат импровизация була бу. Импровизация була. Шулаймы? Әйе. Импровизация. Әйе. Шулай да син үзең менә нинди ризыкларга син киләсең? Салат кебек ризыкларгамы, икенче ашларгамы яисә кайнар ашлармы? Кайсын күрәк? Кемдер шулпалы әйбер ярата, менә бар бит шунда. Мин шулпалы әйбер яратам дип күбрәк. Әйе, әйе. Мин бөтен әйберне яратам. Әйе, дөресен әйтәләр. Татар Бик халык капризный түгел мин. Нинди бар нәрсә бар, шуны ашыйсың. Шулаймы? Әйе. Менә Татар ашларына өстенлек бирәм, әлбәттә. Юк, татар ашлары дигәннән татар ашлары ди дә, ул үзе иҗатын башлаганда ул татар җырларыннан башламаган. Бер дә иҗатын. Юк, ул русча, португалча, испанча, французча җырлар җырлый башлаган баштарак. Ана төрле фестивальләрдә катнашып җөргән. Әйе. Беренче, Давай бер өченче урыннар. Бер генә куплет португальский. Әйе, әйе, бер, әйе, бер португальский. Әйтмибез гә безгә. Татар җырлары кирәк түгел, без Илдар да бар. Әйе. Син иҗатын беләбез. Французча, может быть. Әйдә французча. Әйдә. J'en ai qu'une philosophie, être accepté comme je suis, malgré tout ce qu'on me dit. Je les pour la vie, pour le meilleur comme le pire. Je suis métisse mais pas martyr. J'avançais le cœur léger, mais toujours les ponts levés. La paix, la tête, bomber le torse, sans ce serait doubler d'efforts. La vie ne m'en laisse pas le choix. Je suis là, c'est pas le roi, malgré nos peines, nos différences et toutes ces six jours de sas. Moi je lèverai le teint. Ta-ta-ta-ta, Merci. Браво! Merci. Браво. Соңгы сүзләрен оныттым. Гафу итегез. Нәрсә турында җыр булды бу? Мәхәббәт турында. Мәхәббәт. Ә тәрҗемәсен белеп җырлыйсыңмы? Французча минем француз теленнән мәктәптә бишле була иде, әйме? О, нинди мәктәптә соң ул? Мин укыган мәктәптә без француз телен өйрәндек. Шунмы? Әйе. Ләкин хәзер дөресен генә әйткәндә, дословно дигәндәй тәрҗемәсен хәтерләмим. Бу баш югалтып мәхәббәт. Сөю турында. Посижу дигән сүз нәрсә? Белмисеңме? Да бахси, бахси дигән ниләр бар әле анда. Әлбәттә, французский дигәч бөтен кеше шершеля фам дигән сүзне искә төшә. Син беләсеңме соң шершеля фам? Жушанжу, жумашан. Юк, шершеля фам нәрсә аңлатканын. Шершеля фам белмим, ниндидер духи бар ахрысы. Духи бар шершеля фам дигән. Кем белгән шершеля? Аларда бит Әйтәле тәрҗемәсен. Белмим, Булат. Яңа аламын даже. Хатын-кызны эзләгез дигән. Жөтем дигәнне беләм. Жөтем. Жөт, жотам. Жөтем. Ярата. А, ярата. А, син музыка мәктәпкә йөрдеңме соң? Үзлектән өйрәндеңме җырларны? Яисә укытучың бар име, түгәрәккә йөрдеңме инде? Музыка мәктәбендә укымадым, дөресен генә әйткәндә. Вокалга йөрдем. Хәзер дә йөрим. Хәзер мин Миңгол Галиевкә йөрим. Бик Миңгол Галиев. Аның искиткеч кеше. Күптән түгел фестивале дә булып узды әле Миңгол Галиев исемендәге яшь балалар. Так. 75 яшь Миңгол абыйга, ләкин ул әйе, шул яшькә бик яшь булып күренә, йөрәге белән яшь ул. Бик актив ул. Бик актив. Ул искиткеч кеше, әйе. Чынлап та. Чынлап та Миңгол абыйга караса, менә сәламнәребезне Җиткерәбез. Я, дуслар, инде без кабаттан спонсорларыбызга күчик. Безнең Мин бәрәңге салам монда. Менә салар бәрәңгене. Менә бу искиткеч шәп. Табага тәмле кызып чыгарга тиеш ул, чөнки тапшыруыбызның спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар. Аларның табаларын да кыздырабыз, аларныкын да пешерәбез. Зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибете аша да алырга мөмкинсез. Һәм күрәсез, менә бу таба бу табадан аерылып тора. Чөнки әлеге таба мәрмәр эслекле инновацион таба. Мондый югары технологик эслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга, пешерергә, кыздырырга ярдәм итә. Менә шундый мәрмәр эслекле табалар монысы бөтенләй башка технология дип әйтик. Спонсорыбызга зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Дуслар, һәрвакыт аш-су бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен, аппетитны уятсын өчен менә шундый матур эшләмәләр куя аласыз. Безгә әлеге матур эшләмәләрне Индиго компаниясе урнаштырды. Индиго компаниясе кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясый. Индиго компаниясенә без шулай ук рәхмәтләребезне белгертәбез. Һәм инде тулаем алганда әлеге матур аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә Журналистлар урамы 56 нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләрне белгертәбез. Я. Илдарның бәрәңгесен генә Әзрәк, әйе. Син салат бетәме инде? Бетә. Так. Дуслар, әлегә барыбыз да бергәләшеп, тәмле көрәштә реклама карыйк. Тапшыруыбызның иң тәмле урыны, ул да булса дегустация ясар вакыт. Һәм инде безнең дегустатор ролендә аш-су өлкәсендә зур белгеч Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, сәлам! Сәлам, Булат. Я, Хәлләрегез торасың бүген әйбәт. Э, Бүген э, төп ризык бүген балык ризыгы. Пикше балыгы. Пикше. Ярар. Гөл Сөләймән булып тормас инде. Әйе, Сөләймән балыгы булып тормас, капкан саен дип. Әйе. Э, Салат э, һәм инде бу катнашучыбыз кыяр, помидор, үз бакчасында үзе үстергән кыяр, помидорлар килде. Ансы былай бонус белән генә инде. Бонус. Бонус. Асак карарга ярыймы соң? Ярый, әлбәттә, ансында. Ярар. Кайдан башлыйсың? Әйдә, бу яктан башлыйм, бу ягы якынрак бит инде. Әйдә. Салатмы? Салаттан, салаттан беренче. Салатның исеме ни хәл соң, әйтмәдеме? Э, Яшелчә салаты. Боерган салаты дисәк тә була, боерган, шундыйрак. Ярар, бисмиллаһир Боерган салаты. Ничек? Салат тәмле? Әйбәтме? Бәрәңгесен ашап карыйк инде башта. Бәрәңгесе гарнир, әйе. Гарнир, э, бәрәңге, үзебезчә, авылча, суган, гөмбә һәм дә бәрәңге. Урысча булган инде бу. Э, Гөмбәләр салгач. Без тулай торакта гел шулай эшли дирек дип әйтте. Егет кеше алдан алай дип куям. Инде тулай торак дип сөйләшә башлагач. Бәрәңгесе тәмле, чүт кенә җитмәгән. Нәрсә җитмәгән? Пешеп. Инде озак пешерде бит инде. Ну? Инде мин дә ярдәм иттем. Гомумән бәрәңгесе ул аның Бәлки температурасы җитмәгәндер, бәлки вакыты җитмәгәндер. артыграк пешерсәк инде ул Җанар дип курыкканыбыздыр инде. Әй, әй, әй. Шулай дип куркып, Ярар. уттан салдырдык. Таба һәрвакыт, ә? Бәйләнер урын таба. Балык пешкән? Тәмлеме соң? Духовкада пеште. Балык инде. Балык, балык. Әйе. Кыярын ашап карыйм. Кыярны әле аны мисәм. Аны беләм. Рәхәтләнеп кашыкны. Әйе, түгел. Помидор да бар икән, кыярына түгел. Помидорын да алабыз инде. Әле помидорын. Рәхәтләндереп. Үзе тозлаганмы соң? Үзе тозладым ди, үзем яптым. Тормыш иптәшеме? Үзем үстердем. Әйе, су Үзем сибеп. утырттым, үзем су сиптем, үзем Ай, үстердем. Үзем бакчачы булган җыйдым, инде бу. Үзем банкасын яптым. Һәм үзем алып килдем. Күтәреп. Бизәвен генә хатыны бизәгән булган инде. Әйе. Юк инде банка. Ярар. Апа әйтеп китте булган. Ярар тәмле? Ашарлыкмы? Ашарлык. Э, Оста бакчачы дигән исем биреп буламы? Була. Помидор аннан да тәмле. Әле мин карап бармадым, яхшы, миндә әле вакыт булыр. Съемкадан соң. Ярар. Я, Илнур, Әйдә, бу якта тамак. син башта икесен дә карап карыйсың, аннан соң билге әйтәсең. Әйе. Һәрвакытта. Әйдә. Бу салатның исеме ничек соң булат? Бу салатның исеме импровизация. Импровизация. Нәрсә бар, шуны аттым дигән. Әйе, ә, холодильникта нәрсә таптым? Юк, менә монда алда нәрсә бар иде. Ярар, әйдә. Шулай да кабып кара әле. Шулай да ашап карыйк әле. Алма да бар монда. Әйе. Монда нәрсә генә юк монда. Зәйтүн дә бар. Помидор. Борыч. Сыр. Сырны болгатты да сырны өстеннән дә уып салды. Аңламадым шул. Аңламадым. Тагы бер мәртәбә кабып карыйк әле. Әле. Ә тегендә салатны аңладыңмы? Ансында кишер күбрәк. Бу салатта алма Артыкмы? артык. Арма салмаган булсалар, хайран тәмле буласы булган. Ярар. Монысы нәрсә? Бу балык, э, балыкны э, катлам-катлам пешерде. Башта беренче катлам суган белән гөмбә иде. Аннан соң өстенә балык, балык өстенә бәрәңге, бәрәңге өстенә Помидор, помидор да бар монда, сыр да уып салды. Барысын да томалап пешерде инде. Тәмле булган микән соң Булат? Ну, тәмле булырга тиеш. Бер дип уйлыйм. Балыгы пешкән? Балык пешкәнме? Ну, балык пешә бит инде. Бәрәңгесе. Бәрәңгесе пешкән. Пешкәнме? Шул бәрәңге өчен борчылды инде. Ничек булыр икән бәрәңгесе, бәрәңгесе. Пешеп җиткән, пешеп җиткән, Минем борчылмасын. духовка түгел ди. А, нигә алып килсен өйдән? Өйдән булса, инә барып пешерергә кирәк. Әй инде. Пешергән. Күбрәк булыр иде. Менә бөтенесен бергә кабып карыйм дигән Әйдә идем. бер, бер кабып кара әле шулай иттереп. Әйе, матур итеп тезеп. Шулай шулай дидең Бик инде. тәмләп ашыйсың син. Безнең э, телевизион тамашачылары да әйтә, "Эй, бигрәк ашаулары тәмле шул Илнурның" дип. Шундый Миңа тәмле тормыш иттереп. иптәшем дә шулай дип әйтә. Аны кебек тәмле ашаучы юктыр мөгаен. Ярар, әйдә. Әйт фикерләреңне. Фикерләрне әйтәм инде. Бу яктагы тамашачының салаты. Яшелчә салаты бит инде, ит ниләр кушылмаган. Юк. Үзе болай сусыл, тәмле. Барысы да җиренә җиткән дип әйтергә була. Икенче ризыгына алганда инде бәрәңгесе чүт кенә катырак, но ашамаслык түгел. Чүт кенә менә. Әйе. Пешеп чыккач та томалап куйсагыз, барып җиткән булыр иде шул кайнар табаның ние белән дә, температурасы белән дә. Менә шул. Балык инде теге бу инде катлаулы ризык дип әйтә алмыйм инде теге өйләрчә духовкада пешкән. Фольга эчендә. Фольга эчендә. Ну, шулай да сусыл, тәмле, кибеп бетмәгән. Молодец. Бу якта катнашучының салаты Алма. Алма алты артыграк, чөнки алма әчкелтем ничектер яшел алма әле ул. Башка тәм бирә. Башка тәм бирә, ничектер үзенчәлекле булган инде, но шулай да алма артыграк булган инде. Икенче ризыгына килгәндә барысы да тәмле, сусыл, шулпалы да булып чыккан. Әйе. Молодец. Шуңа күрә болай әйткәндә инде бу тамашачыга мин беренче урынны бирер идем. Кулаем алганда. Кулаем алганда, чөнки бу тамашачының салаты тәмлерәк дип әйтим инде. Сүз тидерерлек түгел. Теш тидерерлек түгел. Әйе, теш тидерерлек түгел. И помидор белән кыяр бигрәк. О, помидор белән кыяр инде анысы. Күчтәнәч кенә бит инде аны. Ну, шулай да менә шулай. Шулай да шулай булып чыкты. Әйе. Яхшы. Монда безнең катнашучыбыз Илдар Әхмәтов иде, җырчы. Җегет кеше инде. Егет кеше әйтте бит, егет кеше дип монда егет кеше. Монда егет кеше түгел, монда кыз кеше иде. Монда әле башлан, әле эстрада менә беренче адымнарын ясаучы, әле әле танылып, танылып килүче генә җырчы кыз Алимә Сафина. Елар инде. Ярар еламас инде. Әйтербез инде ничек тә. Ярар инде, елама дип. Хәзер була реклама дип. Юк, э, Илнур, рәхмәт. Хәзер инде мин катнашучыларыбызны кире бире чакырып, син әйткән сүзләрне чәчми түкми сөйләрмен, әйтермен аларга. Э, Исегезгә төшерәм, дуслар, безнең бүген белгеч ролендә Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, рәхмәт. Рәхмәт, көтеп калабыз тапшыруыбызда. Сау булыгыз. Э, Чакырабыз Илдар белән Алимәне. Я, Илдар, Алимә, белгечебез килде. Ага. Кабып карады ризыкларыгызны. Үзенең бәясен әйтте. Илдар, э, башлады синең ягыңнан. Э, беренче салат кабып карады, бәрәңге, балык һәм хәтта кыяр помидорга да. Кулын сузып аларга да дегустация ясады. О, минем. Синең помидор белән синең кыярыңа. Э, салат җиренә җиткән, барысы да үз урынында, салатка бишле билгесе. Бер бәйләнерлек урын тапмады. Яшелчәле салат ди. Исемен җиткергәч боерылган салаты диде. Боерылган. Әйе, яшелчәле салат. Заберылды. Бәрәңге әз генә барып җитмәгән. Әз генә катырак мин мин кабып караган идем бәрәңгене. Әйттем мин сиңа Мин кабып капкач. карадым әйбәт. Мен капкачын каплап куясы калган. Әйе, мин шуңа ә, соңыннан. Соң син бит монда. Ә, Әйе, шулай шул. Әйттем дә, мин бит. Шеф повар түгел. Әйе. Әйттем дә, эшләргә иде. Мин гаепле калдырмакчы. Балык, балык инде ул, балык пешкән яңа нәрсә. Әйе. Авылча. Дөрес. Әйе, салдым, капладым, пешердем, балык Шулай. пеште чыкты. Тәмле, тәмле ди, әллә нәрсә әйтәм бит, бәйләнерлек урын калдырмады. Ага. Лимон сыгып тормады балык. Ага, ярый. Алимә. Авыр сулап куясың. Ну, Илдар, син молодец, конечно. Әйдә инде, алай кәефеңне бетермә инде, шаярта. Салатың әйбәт, ләкин алма, алма артыграк. Алма артыграк булган. Ярар. Әчкелтем тәм бирә ди. Менә мин алма салмасын да алма артыграк. Шеф-повар исә белә инде. Икенче ризыгны кабап карады, ашады. Пешкән. Мин курыккан идем, бәрәңгесе пешеп чыкмас дип, син курыктык бит. Әйе. Пешкән. пешкән. Бәрәңгесе пешкән, дия, ризыгы пешкән. Тулаем алганда тигез менә ул. Икенче ашлар миңа калса. Инде тулаем монда э, бер нәтиҗә чыгарып, беренче урынны як. Шулай мени? Котлыйм! Теге юлы җиңелгән идем, бу юлы җиңелгән. Әйе. Эй, бакай. Теге юлы балык пешергән инде. Балык пешергән. Ну, монда өстенлек бар бар. Минем аңлавымча, бу әллә ни зур өстенлек түгел монда. Әйе инде. Ха-ха-ха дип. Кимәле, әз генә, әз генә, әз генә, әз генә. Монда Алимә салат кына. Котлыйм, Бераз Илдар. Салат Рәхмәт. әз генә. Бераз харап итте. Кирәк, ләкин борчылырга урын юк. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсорыннан әлеге бүләкләр икегезгә дә бар. Тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп табалар, мәрмәр эслекле, инновацион эслек табалар икегезгә дә бар. Джентльмен буларак әйдәгез башлыйк инде Алимәдән. Рәхмәт Рәхмәт. яусын. Рәхмәт. Тәмле, тәмле, тәмле ризыклар әзерләр өчен ул сиңа карап торыр өчен түгел, тузан җыяр өчен түгел. Әнигә бирәсең, үзеңә аласың, ансы синең эш, безнең эш тапшыру. Рәхмәт яусын. Һәм инде Илдар, сиңа да менә шул таба. Бик зур рәхмәт. Тапшыруыбызның спонсорыннан рәхмәт, яме? Рәхмәт, Булат. Әйбәт. Рәхмәт килгәнегез өчен, пешергәнегез өчен, Үзегезгә тәмле рәхмәт. ризыклар күрсәткәнегез өчен, менә рецептлар өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Булат. Синнән башлыйк әле беренче Әйдә, инде, чакыруың, инде. чакыруыңа. Тәмле көрәш тапшыруына. Инде әйткәнемчә, икенче тапкыр катнашабыз. Икенче Бик- тапкыр балык бик- пешерәм дидең. Икенче тапкыр балык пешерәм. Э, Бик күңелле булды, әйтергә кирәк. Булышканың өчен бик зур рәхмәт, Булат. TMTV каналында тагын да әйбәтрәк тапшырулар, тагын да әйбәт теге катнашучылар, килүчеләр, килүчеләребез күп булсын. Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итсен, бер Амин. кайчан туктамасын. Амин. Булат Байрам исән булсын. Менә шулай. Рәхмәт, рәхмәт, Илдар. Алимә, менә сине карый хәзер бөтен Лаеш районы, Габиш поселогы. Иң беренче рәхмәтләремне Булат сиңа җиткерәсем килә. Рәхмәт яусын чакырганыңа. Шундый күңелле итеп узды бүгенге Әйе, әйе, тапшыру. кызыклы. тапшыруыбыз, әйе. TNT каналына бик зур рәхмәт. Миңа остарырга, шомарырга стимул бар инде хәзер. Әлбәттә. Таба бүләк иттеләр. Икенче ел шул таба белән килерсең, яме? Сүз бирәм, вәгъдә бирәм. Чакырганда. Хәзер яңа рецептлар уйлап чыгарам. Әйме? Тырышам, үз өстемнән эшлим. Рәхмәт Булды, яусын. Сөйләштек. Э, Зур рәхмәт, дуслар, инде бездә кунакта бүген Илдар Әхмәтов һәм Алимә Сафина иделәр. Э, Зур рәхмәт сезгә әлеге тапшыруны караган өчен дип әйтик. Рецептларны язып барыгыз, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшебезне TMTV каналыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока-пока. Сау булыгыз.